Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген октябрьнең соңгы җомгасында сезнең белән туры эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Язмышны сайлап алмыйлар. Үзеңә язылганны адәм баласы спектакльдә кебек башыннан ахырганча уйнап чыгарга тиеш. Кемнәрдер ул спектакльдә ялгыша, саташтыра, кемнәрдер аны бер тында уйный. Менә бүгенге кунагыбызның язмышы бер генә кешеләрнекенә дә охшамаган. Ләкин ул зарланып утыра торган затлардан түгел, шөкер итеп яши белә. Фирая Барый кызы Әкбәрова 1952 елның 2 июнендә Татарстанның Югары Ослан районындагы Кызыл Байрак авылында туа. 1974 елда Казан театр училищесын тәмамлый. Галиәскәр Камал исемендәге Татар академия театрына эшкә алына. Башта яшүсмер кыз һәм малайлар рольләрен уйный. Тамашачыларга моңлы тавышы белән таныла. Соңгы елларда төрле характердагы хатын-кызлар һәм карчыклар ролен оста башкаручы актрисага әверелде. Ире Рәшит белән 2 ул тәрбияләп үстергәннәр. Татарстанның халык артисты фидакар хезмәте өчен медале белән бүләкләнгән. Хайырлы көн, Фирая ханым. Исәнмесез? Сезне кабат студияда күрүебезгә мин генә түгел, безнең тамашачыларыбызны шаттырды буйларга кирәк, чөнки сезнең белән сөйләшү һәр вакытта да театрда үзегезне күргән, үзегезне күреп сөйләшкән шикелле. Рәхмәт. Безнең татар халкында мондый бер әйтем бар: ашның күзе икмәктә, тукның күзе хикмәттә ди. Сез белүемчә бик зур җик күргәнсез. Балачагызда 5 яшыгызга кадәр әтигездә үскәнсез, әнисез. 5 үгәй ана кулыннан үткәнсез, әйме? Шуннан соң кеше бусагасын таптау, шуннан соң интернат ялгышмасам, әйме? Менә шундый мәгънәтләр күргән авыл баласы, бала умман. Ул романтик профессия сайларга тиеш түгел шикелле. Аның күзе икмәктә булырга шикелле. Әнишәп менә сез хикмәткә киттегез. Миңа калса балачактан игътибар җитмәгән. Мәхәббәт җитмәгәндер күрәсең инде. Шуңа күрә мин күбрәк кеше алдына чыгарга теләгәнмендер. Кешенең мәхәббәтен яуларга тырышканмындыр дип уйлыйм инде мин. Гәрчә мин бик ялчан кеше идем. Гомумән бөтен артистлар да балачакта, яшь вакытта ялчан балалар. Һәм нишләптер менә шул хисне җиңеп, алар сәхнәгә чыгалар. Менә аны аңлатып та булмый менә нәрсә икәнен аның. Сезнең бик ялгышмасам, шулай бер туган, әнигез белән бер туган апагыз, Асия ханым Хайруллина, артистка булган. Һәм ул сезнең артистлыкка китүегезне бердә хупламаган. Ләкин сез тыңламагансыз. Шулай. Чөнки нигә дисәң, артист кеше үзе ул теге артистның төрле якларын белә. Ул эшнең инде эченнән белә. Шуңа күрә ул инде миңа күрәсең яхшылык теләвен Нигезендә мине анда кертергә теләмәде инде, ләкин минем хыял зур. Аны кем тыңлап тора инде ул вакытта? Әйтәм, юк, мин сәхнәдә үләм дип. Үземнекен итәм дидем инде. Ярдәм итәргә тырышты иде ул миңа кергәндә, инде аннары соң кергәч инде. Сезнең булмаслыгын аңлаган. Аңлады да инде ярар. Бәлки алмастар дип тә өметләнгәндер. Чөнки мин исә кичкенә генә бигәлдән шибәр дә түгел инде. Анда бит театр училище ишегалдына керсәм, имтихан көнендә анда шыгырым тулы халык, матур кызлар, егетләр, буйлы. Ничего, алдылар, Аллага шөкер. Күрәсең, төрлесе кирәктер инде театрга. Менә шунда сез күргән ул теге буйлы шибәр ханымнар барсында сез булып киттеләрме соңыннан? Юк, менә безнең курста Рузия Матыгуллина, Зөлфира Зарипова, Алсу Гайнуллина. Бу сез килгән театрга килгән төркем инде бу. Менә безнең курста менә бу бөтен кызлар һәм мин 4 кызны алды Марселя безнең нигә театрга. Калганнарыбыз? Калганнарыбыз Ләлә Миннуллина күчмә театрда эшләде. Аннары егетләребез башка театрла эшләгәннәр иде. Әмма ләкин әкрен генә алар безнең театрга кайттылар. Идрис Масхутов, Дусил Касыймов, Нариман Гарифуллин. Төп театрга, Татарстан театрына сыендылар. Нигә аларны алмады Марселя театрга? Чөнки ул вакытта Ленинградтан Шамил Бареев, Илдус Ахмаджановлар укып кайтканнар. Аннан 4 егет алды. Ә безнең курстан 4 кыз алды ул шуңа күрә. Тигезләде дип әйтәм инде. Аннан соң бит сез әйтәсез бер әңгәмәгездә Марселя безне җыеп карарга чакырды да, шуннан карап чыкканнан соң берегезне алма бурым дип әйтте бит. Үзем берегезне алмасын биде. Ләкин ничә вакыт артистлар килеп чыкты. Безнең ул төркемдә. Беренче караш ул һәр вакытта да бик дөрес булмый. Шулай. Аңлап бетермичә кешене.
артистлык каян килә гомумән? Менә кешегә сез әйттегез бу психологик моменты менә. Кешегә артистлык каян килә? Кеше бит бу артистлыкка укымаса да күп кеше мәсәлән артистларны дип әйтәләр мәсәлән. Менә сезнең әбигездә шундыйларның берсе булган белүемчә. Аллага шөкер. Әтигезнең әнисе. Шуңа күрә ничектер киләдер инде, табигатьтән дә киләдер. Аны бит әле менә әгәр синдә булмаса, аны укытып кына хәтерлән, син институтлар, академиялар бетер. Әгәр синдә юк икән, булмый инде ул. Бу бит сыйфат инде ул. Бу сыйфат ул, менә ул табигать бирелгән дип уйлыйм мин. Табигать биргәндер дип. Һәм бик зур теләк. Әле ул сыйфатың бик әлләни булмаса да, мәләкин тырышып, бик теләк белән эшләсәң, миңа калса ул сыйфатларны үстерергә дә буладыр дип уйлыйм мин. Тырышлык кирәк һәр нәрсәгә дә. Тереза ана, мат Тереза биртәләрендә, гаиләле булу өчен ярату җитә. Аны саклау өчен түзәргә һәм гафу итәргә өйрәнергә кирәк дигән фикере бар икән аның. Яратырга, түзәргә дигән. Сез килешәсезме бу фикер белән? Килешәм, ул бит гаилә тормышы ул бик зур хезмәт бит, ул мәхәббәт белән генә түгел. Ул бик зур хезмәт. Әгәр син аңарга риза икән, син ул хезмәтне үтәргә әзер икәнсең, син гаиләңне саклап каласың. Чөнки гафу итә белергә дә кирәк, түзергә дә кирәк, ишетмичә дә калырга кирәк. Әмма ләкин менә шуларның барысын да белер өчен кешенең, баланың күз алдында мисал булырга тиеш, әти һәм әни. Менә мин әни белән генә үстем, минем андый мисалым юк иде. Мин китаптан укып кына ничек менә гаилә ничек булырга тиеш, ничектер идеал гаиләләр белән генә үскәнмендер инде. Мин шуңа күрә малайларга әйтәм, сез әтиле кызга әйләнергә тырышыгыз. Ничек булса да, чөнки ул белә кайсы сүзне ишетмәскә, үткәреп җибәрергә, кайсы ничек менә аның чөнки күз алдында мисалы бар. Ә минем мисал юк иде. Менә безнең бергә яшәмәбезгә дә мин аны гына башта яшьлек белән аны гына гаепле идем. Хәзер инде улгая һәммәбездә дә булган. Мин дә мисал булмаган, мин ничектер инде менә гафу итә дә белмәгәнмендер, бәлки менә ничектер менә икебездә дә бар инде. Атта булган шикелле тәртәдә дә бар дип әйтәләр. Ул менә шу әлеге дә баягы кандан күтәргән сыйфаттыр инде. Сезнең белүемчә әниегез дә бит кире кайтмаган әтигез янына. Шуп киткән дә сезне күтәреп яңадан кайтып теге түзәм дип, яшәм дип яшәмәгән бит. Юк. Кандан күтәргән нәрсә. Мин тырыштым инде, тукта булсын, балаларның аталары булсын дип тырыштым. Һәм менә теләгәндә тели белергә кирәк, менә дөрес озвучивать итәргә кирәк теләкләреңне дөрес. Мин әйтәдем, нинди булса да балаларның аталары булсын. Ну, кем минем телемнән тарткан нинди булса дип әйтергә. Балаларның аталары әйбәт булсын дип әйтергә кирәк булган бит инде менә. Теләгәндә дә уйлап теләргә кирәк. Азакка хәл түзеп биттем дип уйлыйсызмы үзегез? Түземлегез. Түзәргә кирәк дигән сүзгә мәсәлән. 17 ел түздем. Бүтән сабырлык бетте. Миңа 42 яшь иде, мин уйлыйдым, әйтәм. Гомерем шулай үтәр микән дип уйлыйдым. Неужели мин шулай гомер буена шулай яшәрмен дип уйлыйдым. Һәм аңладым, мин булай яшәргә теләмим. Әлбәттә, аерылам дигәч тә бит ул бик озак, 1 ел буе ул бик җиңел әйбер түгел. Аны башта уйлыйсың, әмма ләкин шуны эшләүе бер дә җиңел әйбер түгел. Аны бик озак, менә 1 ел буе мин балалар дип уйлыйсың. Балалар төрлесен уйлыйсың. Инде аннан соң инде күрәсең, бер соңгы шик җитә, андай карарга киләсең. Гаиләдә генә түгел, театрда да бит сезнең хайран гына вакыт рольләрегез, теге зур рольләр алмыйча, нидер бер торгынлык шыр булып алган. Бер вакытта туры килде менә бу тормыштагы кризис белән. Бер вакытта туры килдеме? Бөтенесе бергә җыелды инде, бергә җыелды. Ул бит торгынлык еллары, ул ничектер менә яшь вакытта уйныйсың да, шуннан соң яшьләрне уйнарга син инде олыгайдык. Олыларны уйнарга әле син яшь. Акылың җитмәгән инде. Кыяфәт тә җитмәгән, акыл да җитмәгән. Ничектер ул шәптер гел хатын кызда була менә шундый вакыт. Миндә дә булды инде. Кризис дип атала. Ну, Марсель бәгеләй әйтә, син минем бронепоезд. Запас елда. Мин аны үпкәлидерим, җылыйдырым, әйтәм, аңламыйдым, нигә шулай дип әйтә инде миңа. Шуннан соң әйтәм, тутыга бит инде, әйтәм, бронепоезд Марсель абый. Жок, нормально, тутмай, нормально. Шуннан мин соңыннан гына аңладым. Ул миңа күрәсең, син соңрак уйный башларсың дип әйткән сүзе булгандыр. Чөнки менә олыгая мин үземнең ничектер юлымны таптым, үземнең ничектер киштәмне таптым һәм уйнап та киттем. Ана. Менә шундый кризис вакытларында, рольләр булмаган вакытта, гаиләдә хәлләр булган вакытта,
барасы калмаган икән, тыңлысы калган икән, Асыяпана деген килмәдем башыгызга. Юк, мен чөнки мен шуңа теләп бардым, шуңа да яратам, мен эшлемне әйтәм бит. Минем бер дә андый уй булмады. Шуннан соң кеше әйтә, ой, сез шундый матур җырлыйсыз, мен әйтәм, соң аптыраганнан җырлый башладым бит мин. Мин гомердә җырларга дип җыенмаган идем. Менә шул торганлык елларында кыскартулар китте, инде рольләрем юк, мен әйтәм, шүрләп калдым, мен әйтәм, булды, бетте, мен әйтәм, бинне кыскарталар инде. Шуннан соң инде менә Марфат абый Абубакиров янына килеп әйтәм, Фуат абый, син җырларың юкмы? Хоть концертларда, шуны очрашуларда җырларым дип. Бар, минем ята җырлар, аны беркем җырламый дип. Менә шуның белән аның белән шул җырларны өйрәнеп, очрашуларда җырлап, әкертен әле башта да Марселов миңа айрым җырларга рөхсәт бирмәде. Шамил Бариев белән дуэт кына җырлый идек әле. Ышанмыйдыр ул миңа. Ышыкта гына, әйме? Ышыкта гына. Шуннан соң әкертен генә үзем дә җырлый башладым инде менә. Фуат абыйга мен бик зур рәхмәтле. Чөнки менә ул театр, спектакльләр һәм тагын бер юл минем ачылды. Ул җыр. Аңа бик зур рәхмәт. Татарда безнең тагын бер әйтем бар, кайгысы күп көләр, кайгысы аз җылар дип. Бу шуннан да шулаймы? Сезнең көлүегездә, сезнең тормыш яратуыгыздан карап. Мин тормышта бик көлүчән кеше, мин бик җиңел кеше. Кая мин булган җирдә, бөтен җирдә юмор, көлү, менә җырларны тыңласаң, минем бер шаян җырым юк. Барда моңлы, әйме? Барда моңлы. Мен аннары бит әле игезәктәр йолдызлыгасына туган күрәсең, мин шулай төрле-төрледер инде менә. Кай вакытта әйтәм, җитди бул инде Фирәм, әйтәм, сиңа бит инде күпме яшь, әйтәм, булды, җитте. Кеше көлдереп йөреп булмый. Юк, булмый миннән. Йөрәккә кушып булмый, йөрәк барбер, ул аның үзенең ни бар. Әйтәм, театрга киләсең, все җитди генә бөтенесе белән булай гына исәнләшәсең, килеп, ой, исәбе. Так. Булмады бу. Сіз театрда уйный башлауыгызга озакламый ярты гасыр вакыт икән. 48 ел. Мин 72 елда эшли башладым, даже әле училищта укыганда 2-нче курста. Минем мәхәббәтең чын булса дигән спектакль бар Хай Вахитның. Анда мин малай ролендә беренче ролем шул иде минем. 50 ел була инде. 50 ел. Лансы не официально бит инде 2 ел. Официально инде 74. Менә шушы вакыт эчендә театр нинди үзгәрешләр кичерде? Күп вакыт бит инде ул. Бер кеше гомере бит инде ул. 50 ел. Күп вакыт. Менә сез килгәндә нинди иде ул театр? Менә хәзер нинди театр? Ул аны режиссерның гына бит әле күпме тора театр. Безнең Марсель абый булганда без ничектер аңардан курка дикте дип әйтергә дә була име. Кысалар бик ныграк иде. Аннары Марсель абыйга менә сразу эшләп бирергә ди. Ул сиңа менә куя бетнәсен. Так, хәзер миңа шуны органичныйда уйнап бирегез. Аны бит әле башка бит сыйдырга кирәк, әмма ләкин башка сыйдыра юк. Тут же уйнарга тырышасың ничектер инде. Чөнки Марсель абый бик тиз кеше иде, кызу кеше иде. Һәм шуңа күрә нәтиҗәндә бик тиз сорыйдыр ул бездән. Аннан соң балаларында театрда балаларны бик теге кимдер әйтәм бик ярата иде балалар, но күз алдына чагылганы бик яратмый иде. Шуннан соң мин балаларны курката дим, әйтәм, менә Марселем күрәсең, чыкырсагы зур. Әйтәм, бер бала тыңламаган, уларны йотты. Шуннан соң Марселемгә бу барып икән. Нишләп сез минем белән балаларыгызны куркытасыз дип. Менә Фәрит ул бөтенләй тыныч кеше, ничектер менә әйме. Безнең театрда да хәзер ничектер тыныч, андый бундай бер бик юк. Ничектер сабыр кеше, репетицияләрдә тыныч уза, ничектер спектакльләрдә безнең ничектер менә ничектер әйтим менә инде Марсель кызыл булса кызыл, сары булса сары, яшел булса яшел биттән аң шулай иде. Ә монда ярты тоннар гына, ничектер безнең менә бөтенләй театр менә үзгәрде дип әйтергә була. Мәктәбе үзгәрде театрның. Әйбәтме, яхшымы, моны әйтә алмыйм, әмма ләкин менә шул үзгәрешләр бар. Аннары хәзер яшьләр безнең бик шуңа да күбесе диндә, безнең яшьләр намазда. Алар шуңа да итәгатьле, тәртипле. Элек бит инде теге бераз гына салгылый торган кешеләр дә бар иде. Хәзер иҗат башкортлар иҗат кешеләр шундыйрак була инде. Хәзер юк. Хәзер менә бөтенесе шундый. Заман белән бергә үзгәрә театрда. Менә театрда үзгәрде менә шулай. Сез соңгы вакытларда телевидение экраннарына сезне еш күрә башладылар. Шундай бик оста итеп әниләр ролен уйныйсыз, әбиләр ролен уйныйсыз.
Бу тормышта да шулаймы? Бу сезнең уйнауыгызмы, әллә бу сезнең үзегез әйтмешә илгәреп җиткәннән соң менә сез үзегезне үзегез уйныйсызмы? Тәҗрибә бардыр инде, тормыш тәҗрибәсе. Әмма ләкин үземне дә уйныйм, әмма ләкин шул рольләрдән дә мин үземә ниндидер ниләр алам, дәресләр алам дип әйтим инде. Чөнки аларда ниндидер эз калдыралар. Һәрбер роль кешедә эз калдыра. Әйбәт булырга тырышасың. Миндә бит киленнәрем бар. Минем дә бит марҗа киленем бар. Татар киленем бар. Аеруча итәгатьле булырга кирәк. Мин гомумән киленнәрдән тегелек бит киленнәр куркып торган инде кайнанадан, әмма хәзер калса киресенчә хәзер кайнаналар киленнәрдән куркып торалар. Ник дисәң, акыллы кайнана уйлый. Мин бит әле картаям. Вакытта нәрсә буласын белгәй түгел, шулар калырга мөмкин. Шуңа күрә аларга сыйпап кына торырга кирәк киленнәрне төрле. Анар малайыңны да яратып торсын ул. Әгәр син шуның өстенә син тагын тырт-пырт дирсәң, иң беренче урында шушыдыр инде. Малайың улыгызны үйтәде бар. Ирне иреткәндә, күрәткәндә хатын-кыз. Шуңа күрә инде мин киленнәргә йомшак кына, матур гына булырга тырышам инде. Кулымнан килгәнчә ярдәм итәм, балалар белән утырам. Булай да ярдәм итәргә тырышам. Кызганычка каршы сөйләшүебез агырына якынлашып килә. Максат бу сорауларына күчәбез. Ярар. Сезнең иратларда югары бәя ителгән сыйфатларыгыз. Юмор хисе. Иратта хатын-кызларда Дәшми калу. татарча хатын-кызларына хаса. Сезнең бик авырай бирү. Бик иң авыр шунсы. Сезнең иң зур җитешсезлегегез үзегезнең. Җитди түгел мин. Яраткан шөгылегез бармы? Мин бәйлим, тегәм, менә шундый кул эшләрен яратам инде мин. Кайсы илдә яшәргә теләрегез? Рәсәйдә генә. Рәсәйдә генә, тик Рәсәйдә генә. Яраткан ризыгыз бармы айрым, ризыгыз? Ризыкмы? Яраткан ризыклар бар да, ярамый гына. Шулай. Яраткан тормыш девизыгыз? Алга. Бар алга гына. Амин, шулай булсын. Бәрәкәтле гомер насип булсын. Алга табада сөенеп, шаярып, көлеп яшәргә насип булсын. Амин, я Рабби Ходаем. Җомга көннәре мөбарәк булсын. Амин. Ничек кенә булмасын, гомер һәр кайсы булышында берәү генә. Гомер көзебездә бүгенге кунагыбыз кебек үткәннәр өчен үкенмичә, шөкер итеп яшәргә ясай дигән теләктә бүгенге беләсез саулашам. Исәнлектә күрешик.